Чираттагы котлау хатын Самара өлкәсе Алексеевка бистәсенә очрабыз. Бүген үзенең матур туган көнен милләттәшебез Шакирзянов Рамил Мөдәрис улы каршылый. Аны чын күңелдән әнисе Хашия, әтисе Мөдәрис, тормыш иптәше Халидә, балалары Мәрьямка, Айнурчик, әнисе Марат, тормыш иптәше Марина, племяннигы Тимурчик котлыйлар. Сөекле улыбыз, кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, абыебыз. Кыш фасылының соңгы айында син җиһанга туып, кайчак кына әти-әнине сөендереп яши башлагансың. Бүген инде син үзең дә тулы ир-ат, тугрылыклы тормыш иптәше, чын әти. Әти-әниеңә карата мәрхәмәтле бала, без кардәшләреңә карата киң күңелле туган була алдың. Сиңа туган көнеңдә теләгебез исәнлектә, саулыкта, гаиләң белән иминлектә, тынычлыкта, мәхәббәткә тулып, шатлыкларга күмелеп яшәргә язсын. Гомереңдә кайгы хәсрәт, бәла-каза ишеккезне кагып кермәсен. Авыр чакта да, шатлыклар көннәреңдә дә онытма, сиңа ярдәм итә алырлык якыннарың бар. Эшеңдә бары уңышлар гына сине көтсен. Хезмәттәшләрең дә хөрмәт итсен. Эшләгән малларыңның бәрәкәтен күреп яшәргә насыплар кылсын. Ике дөнья бәхет сәгадәтенә иреш улыбыз. Әтиеңә, әниеңә өй эшендә ярдәмче бул. Яшьтән өйрәнгән һөнәрне гомер буе онытмас кул. Дусны сайлаган чакта да ялгышма син, ныклап уйла. Таныш, белеш күп булса да якын дус ул тик бер була. Туган көнең котлы булсын, чын күңелдән теләк телик. Алдагы туган көнгә дә бүгенгедәй теләп килик. Ничә яшь тула сиңа улыбыз, асыл ир-ат булып җитештең. Сиңа бәхет тулы озын гомер, без телибез йөрәк җимешебез. Яшә кайнап тормыш дулкынында, һәр мизгелнең белеп кадерен. Бәхет өчен тудырдык без сине, бәхет белән үтсен гомерең. Атлаганда тормыш юлларыннан кыю бул син, бер үк сынатма. Кызганмыйча җаным бүлеп бирер әткәң, әнкәң, якыннарың барын онытма. Гадел, гади, шат күңелең, гел яхшылык эшләп кешеләргә бәхет белән үтсен гомерең. Рамил, кабатланмас гомер бәйрәмең белән сине. Киләчәк язмыш сукмагың иң матур җырларга тиң булсын. Һәр вакытта да синең хакта якыннарың, дусларың тик мактаулы сүзләр генә әйтсеннәр. Хәзерге күркәм җырны сиңа музыкаль бүләк итеп юллыйбыз. Бәхетле бул, дускай.